Татарстанда якташлык җәмгыятьләре эшчәнлеге елдан-ел активлаша бара. Бер-берсенә үрнәк булып, туган төбәкләренә ярдәм итеп яшиләр. 30 еллык тарихы булган Апас якташлык җәмгыяте эшчәнлеге дә сокланырлык. Рамазан аенда юбилейны ифтар мәҗлесе итеп оештырганнар. Тулырак Мөршидә Җихан репортажында. Бәлкім бүгін қадір кішесі болу ихтималы бар, шоңқыра. Ирек хәзрәт Җиһаншин Апас якташлык җәмгыяте оештырган ифтарның бер юлы эш сәбәбе булуын хәерле гамәл дип билгеләп үтте. Чыннан да соңгы елларда гомер бәйрәмен Коръән мәҗлесе үткәреп уздыру гадәткә кереп бара. Ә бу юлы Апас якташлык җәмгыяте оешуга 30 еллык вакыйга ифтар белән дә әлеге җәмәгать оешмасының тере көмеше булган Наил Галиуллинның туган көне белән дә туры килгән. Кичә барышында күбрәк якташлык җәмгыятенең тарихы, аның үзәгендә кайнаган шәхесләре турында сөйләделәр. Республикабызда эшләп килүче якташларның иң өлкәннәреннән берсе. Менә 21 елда, 22 елда без республикада якташлыклар арасында 2нче һәм 3нче урынны алдык. Быел инде менә быелгы елны без үзебезнең хезмәттәшлегебезне бик тырышып башкарабыз инде. Быел безнең ничек тә булса 1нче урынны алырга. Максатны куя белергә дә кирәк, җиңсез ганып эшләргә этәргеч ул. Казандагы Апас якташлык җәмгыяте 1993 елда оеша. Аның беренче президенты булып тумышы белән Кыштавылыннан Шәүкәт Кәлимуллин сайлана. 1995 елда әлеге вазифа Мансур Мифтаховка йөкләнә. Аннан Хәлим Гайнуллин җитәкчелек итә. 2011-2022 елларда якташлык җәмгыятенең президенты Азат Хәнифатуллин сайлана. Ул бер кайчан да булмый дип әйтмәде. Бер кайчан да юк дип әйтмәде. Әнә шул гомер буе эш, ярдәм дигәндә юк дип әйтә белмәве сәбәпле Наил Галиуллин Апас якташлык җәмгыятенең бүгенге җитәкчесе Марат Нуриев белән дә уртак тел табып эшли. 5 ел элек Нуриев Марат Абдулхаевич үзенең авылы турында, Шәмәк турында китап язган иде. Бүгенге көндә безнең уже 14 районыбыз буенча 14 авылның китабы бар. Аларны тоже безнең якташлык җәмгыятендә кешеләр шулай бер-берсенә карап күреп, шуларны эшләр, шуларны авылларыбызга булышабыз, күп кенә хәлдән килгәнчә һәрбер эшләргә катнашабыз. Катнашып кына калмый Наил Галиуллин, якташларга ярдәм чараларын башлап йөри. Бу аның кичкенәдән әти-әнисеннән сеңгән тәрбия. Бергә уйнабыз тик, кичкенә чактан ул безгә үрнәк иде. Наил Гарифуллович ул авылның иң уңган, иң булган, иң тәртипле, акыллы, тыйнак, сабыр җегетләренең берсе. Зал тутырып чыгыш ясаучылар арасында Апас ягыннан чыккан артистлар да, әдәбият сәнгать әһелләре дә бар. Якташлыкны мин күптәннән беләм инде. 30 ел булмаса да, шактый беләм. Алар хәтта минем юбилеемда да миңа Апас җәмгыяте бик булышты. Аллаһ рәхмәт яусын аларга. Яхшылык эшләдә суга сал, халык белмәсә, балык белер дибез. Якташларын бер туктаусыз кайгыртып яшәүче әлеге оешманы, бигрәк тә Наил Галиуллинны барысы да ярдәмчел дип сыйфатлый. Үзенең эшләгәнчә бер кайчан да зурайтмый, аны селкеми, аны курсын нәрсен эшләми, аның җан таләбе шундый, ул кешеләргә игелек кылуны үзенең бурычы дип, аның яшәү рәвеше дип уйлый, һәм ул шулай яши. Яшәү рәвеше булганга шушы ифтар оештырылган да инде. Гаиләсе, оныклары да дини тәрбияне күреп үсә. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ку Аллаху ахад, Аллаху самад, лам ялид, лам юлад, лам якул акфана хад. Амин. Ифтарда катнашкан Татарстанның халык артисты Илсур Сафин да якташларына бик рәхмәтле. Менә шушындый матур туган авылым комплексында безнең инде Апас якташлык оешмасының урынбасары Галиуллин, Наил Гарифулла улы җиде. Аллаһка шөкер, менә хәзер монда нинди генә кунакларыбыз, туганнары килде Апастан да, Казаныбыздан. Аллаһка шөкер. Нәкъ менә Наил Галиуллин кебек үз туган ягын яратып, кайгыртып яшәгән кешеләрне берләштерә ул якташлык җәмгыятьләре. Башкаларга яхшылык кылган кешенең күңеле игелекле була. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.